Елның иң кызыклы, иң эксклюзив концерты башлана озакламый, дуслар. Берничә секунд вакыт калды. Без сезне көтәбез. Әлбәттә, бүген, 8 январь, Гүзәлнең туган көнендә без концертны башларга әзер. Һәм без аны бергәләп башлыйбыз, дуслар! Хөрмәтле дуслар, инде яңа елларны каршы алдык. 2018 ел аяк басты. Барыгызга да шушы ел иң яхшысы булсын дип телисем килә. Ә инде бүген без менә яңа елны башлаганнан соң беренче итеп концертларны оештырабыз. Һәм инде әйткәндәй, менә шушы биналарда, Уникс бинасында безнең рәттән ялгышмасам, 12 сезоныбыз менә гомумән 14 ел эшлибез, 14 сезон. Быел инде менә 12 тапкыр шушы Уникс бинасында грим сала торган бүлмәләр дип әйтәләр, менә безнең менә грим бүлмәсе. Кереп карасагыз, дуслар, монда әллә нәрсә, бер нәрсә дә юк. Без монда әкертен генә күрсәк белмәсен дип сюрприз ясарга иде, шуңа киттек дальше. Монда, монда кызлар киенә, менә тагын бер грим бүлмәсе. Шулай инде, дуслар, менә сәхнәнең алды шулай, арты менә мондыйрак. Сәхнәнең артында менә шулай өелеп торган аппарат була гел. Бу поднос нәрсәгә икәнен соңрак аңларсыз, мин сезгә аны күрсәтермен. Сез моны күрәчәксез, бу поднослар нәрсәгә өчен икәнен. Һәм, әлбәттә, инде менә кайдадыр киемнәр, кайдадыр афишалар, аяк киемнәре. Бу гади тормышчан күренеш. Ә инде әлеге вакытта безнең кызларыбыз сәхнә артында менә күрсәгез, соңгы әзерлекләрен әзерлиләр. Ә монда зал менә, дуслар. Концерт башында, концерт алдыннан менә шушындый тынлык. Барлык аппаратлар көйләнгән, барлык службалар монда барсы да урынында. Сез дә минем күз тарафыннан шушы сәхнәгә менеп карасагыз, менә сәхнә шундый инде ул. Сәхнә зур, сәхнә киң, матур. Барысына да урын җитә. Шушы тулы залларда Гүзәлгә насыйп булсын иде. Бик күп еллар дәверендә үз халкын сөендереп, үз иҗаты белән сөендереп эшләргә насыйп булсын иде. Ялгышмасам, шундый бер хәл булган. Әлфия Авзал, Әлфия апа Авзалова җырлап, җылап торган. Аңардан җылап утырганда килеп сорыйлар, нәрсә булды, Әлфия апа, нишләп җылап утырасың? Нишләп моңсуландың дигәч, ул әйткән, Эй, балакайларым, минем бит 80 яшем узып киткән икән, үзем дә белми калдым, былтыр үткән икән 80 яшем, дип борчуланган ул. Шуңа күрә, дусларым, менә шулай үз яшеңне дә белмичә, рәхәтләнеп сәхнәләрдә эшләргә насыйп булсын дип телим Гүзәлгә. Иң зур кунак килгән әле бүген. Әй, кыз дип торам, шундый матур чибәр малай. Исемең кем, улым? Радамир. Радамир. Радамир, какой ты красивый. Укуеңамы? 503. Ну, как всегда, инде, безгә гримерка. Самое важное, да? Самое важное гримерка. Дөрес. Әй, дөрес, ул төшереп тора безне, әй. Намысын сиңа бирә. Димме? Ачкычны ачып керерсең, яме? Миңа бирәсеңме? Ну, ладно, ладно. Тегендә китимме мин? Да, киттем. Шулай, дуслар. Ой! Авыр. Ә Гүзәлне туган көне белән котлыйбыз. Чәчәкләр белән. Хатын-кызга син аны ничек яратканны чәчәкләр белән генә белдерергә була. Күбрәк булган саен яхшырак. Үзе юкмы икән? Күрми торсын инде. Өлгердек шикелле. Шулай чәчәкне яшереп йөртәбез әле бер урыннан бер урынга. Ой. Аны күтәреп торырга да кирәк бит әле. Шулай итеп, Әлфия апа Авзалованы тагын искә төшереп алам. Бер тапкыр үзе буе чәчәк алып чыкканнар, шундый зур чәчәк. Берәр юбилее булган микән? Дуслар, Әлфия апа карап йөргән, йөргән дә әйләнеп-әйләнеп. Алай барган, тегеләй караган, былай караган да. Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла дип карап йөри икән. Шуннан соң кеше аптырап карап торгач, нишләп акчалата гына килмәдегез дип әйтә ди. Аңа күрә акчалата гына бирергә дә була иде соң. Нык яратам шул үзен. Аңа күрә үзенә чәчәкләтә бирәм. Ярар, көтеп тора инде хәзер. А, не, еще вот этот, который, ну, я помню. Все, давайте, готовность номер один. Минутная готовность у всех. Как ага. А мы не сделали. Мы за вас, ладно, сделаем? Концертыбызның икенче өлеше башланып китергә тора. Инде тамашачылар шул хәтлем бүген ачык, киң күңелле, матур булып, менә күрәсезме, алкышлар астында тизрәк, тизрәк дип көтеп утыралар, шуңа күрә без дә күтәренке кәеф белән, Алла бирсә, хәзер икенче өлешен башлап җибәрәбез. Беткәнен дә сизми калырбыз әле, Алла бирсә. Гүзәл минем өчен ул минем тормыш маягы. Минем яшәвемнең мәгънәсе, минем балаларымның әнисе, безнең тормышыбызның, гаиләбезнең җылысы. Әле менә чәчәкләр килә тора. Инде Ишетсен җаным. Кара әле озак үтмиме. Сөеклем. Мин сине шундый нык яратам. Сиңа рәхмәт шушы матур дөнья өчен. Сиңа рәхмәт гадилегең өчен, тырышлыгың өчен. Рәхмәт өч бала өчен. Чыннан да әйткәндә, Гүзәл ул үз-үзенә хуҗа кеше түгел. Аңа аның инде бөтен тормыш юлы, аның барлык менә яшәеше, мин аны белгәннән башлап, менә шушы 15 ел, гомумән, безнең барлык даими, безнең мөселман дин кардәшләребез, безнең яраткан тамашачыларыбызга багышланган тормыш. Аның алы юк, аның ялы юк, аның больничные юк, аның буш көннәре дә юк. Ул үзенә хуҗа түгел, әлбәттә. Шуңа күрә шушы тормышта, ыгы-зыгы тормышта безгә вакыт тапкан өчен аңа зур рәхмәт. Мин аны бик яратам. Әлбәттә. Һәм бүген инде менә туган көнендә ул үзенә яраткан Казан тамашачысы алдында тагын бер кат рәхәтләнеп концерт куясы килде аның. Ул концертларсыз тора алмый. Ул бик ярата үзенең иҗатын, үзенең эшен бик яратып башкара. Һәрбер килгән тамашачыма мең рәхмәт яусын. Аллаһ Тәгалә зурласын да зурласын сезне. Мине сөендергәнегез өчен. Рәхмәт яусын. Больше невозможно. Рәхмәт. Спасибо большое. Бирәм, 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 бирәм. Анда күпләр, алыгыз, җаным, алыгыз. Туганнарга да булыр. Тамашачылар менәләр, җылыйлар. Үзләренең хисләрен белдерәләр концерттан. Гүзәл дә җылый менә. Молодцы, просто вообще бомба, серьезно. Бик молодцылар, уңышлар телибез алга таба. Диде Гөлназ Сафарова. Димәк, димәк, өметләр бар икән. Хөрмәтле дуслар, безнең концертыбыз тәмам. Һәм инде без конкурс игълан итәбез. Иң кызыклы, Гүзәлне иң креатив котлауга без MP3 диск бүләккә бирәбез. Шуңа күрә булган комментарийларыгызны языгыз, ә без сезгә диск бүләк итәрбез. Хөрмәтле Гүзәл, ысын күңелдән котлыйм сине туган көнең белән. Сиңа теләп китем килә исәнлек, һаулык, бәхетләр, шатлыклар, гаилә бәхете, яңа матур еллар туып торсын. Һәм инде Алла бирһә, синең тормышыңда гел дә әйбәт кенә кешеләр очрап торган. Бәхетле бул. Гүзәлечка, чын күңелдән сине туган көнең белән котлыйм. Бик шатмын синең белән таныш булганга. Сәхнәдә син состоялась. Үзеңнең шәхси тормышыңда да сиңа хатын-кыз бәхете телисем килә. Дуслыгыбыз безнең синең белән ныгайганнан соң ныгайсын. Һәм инде иң изге теләкләрем сиңа бүген. Якын дустым Гүзәл Уразова. Сине якынлашып килүче туган көнең белән чын күңелдән тәбрик итәм. Без инде синең белән күптәннән бергә иҗат итәбез. Сезгә бик зур рәхмәт. Вакытында үз төркемегезгә алып, мине инде гастроль тормышы белән таныштырдыгыз. Мин сине бик каты хөрмәт итәм. Һәрвакытта да синең белән, сезнең гаиләгез белән дус, тату булыйк. Гүзәл, дустым, тагын бер кат туган көнең белән. Мин сине просто люблю. И все. Хөрмәтле Гүзәл дустым, сине чын күңелдән туган көнең белән тәбриклим. Сиңа саулык, сәламәтлек, кардәшлекләребезне шулай дәвам итәргә насыйп булсын. Яңа клипларыбыз туып торсын. Зур сәламнәр сезгә. Гүзәл Уразова белән без 4 ел бергә эшлибез. Елга 6-шар концерт куябыз. Заллары туп-тулы. Киләчәктә дә аңа иҗади уңышлар, балаларын исән-сау үстерсеннәр, юлларда хәвеф-хәтәрсез йөрсеннәр. Бездән теләк шул. Сиңа туган ягың, Пермь крае, Барда төбәгеннән якынны кайнар сәламнәребезне җиткерәбез. Сиңа гаилә бәхете, балаларның игелеген күреп, сау-сәламәт яшәргә насыйп булсын. Иң якты һәм иң изге теләкләребез сезгә. Без синең белән горурланабыз. Туган көнең белән!